Роза Хабибуллина һәм Рәзәк Каримовлар балалар конкурслары оештыручыларында күп кенә эшләп киләләр. Аларның «Инҗе бөртекләр» дигән үзләренең конкурслары бар. Хәзер сезнең каршыгызга чыгачак артисткабыз менә шушы конкурста җиңү яулаган кыз. Ул Оренбург өлкәсеннән килгән кызыбыз безнең. Аның җырланачак җыры да «Туган ягым Оренбург» дип атала. Әлбәттә инде җырларның авторлары Рәзәк Каримова һәм Наилә Фатихова. Дорогие друзья, наверное, многие из вас знают, что Наиля Ханум является одним из организаторов конкурса «Энджибертекляре» «Жемчужинки». Это когда уже состоявшиеся известные исполнители поддерживают молодых и перспективных артистов. И вот сейчас на эту сцену выйдет одна из лауреатов этого конкурса, замечательная девушка по имени Виолетта. И она исполнит песню о родном крае. Песня называется «Туган ягым Оренбург». Пожалуй вас, Виолетта! Шинку на этой